Таң йылдызы атылып, бүген бар җир шарына да матур нурларын сипте. Татлы алмабыз, сөекле оныгыбыз, кадерле сеңелебез Альбина Рива кызы Алиева бүген 5 август көнне яшьлек тагында килгән иң дәртле, иң матур юбилеен, 25 яшьлек матур туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яңа Терешка авылыннан бабасы Адилша Гилманович, әбисе Халида Исмаиловна, Сызрань шәһәреннән апасы Гөлфия, улы Дамир, тормыш иптәше Райля, балалары Айдар, абысы Илгиз, тормыш иптәше Наташа, балалары Илнар һәм Илдар котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Сизелми дә, тәти генә булган оныгыбыз буй җитеп, патшалар кызлары сыман бик гүзәл кыз балага әверелде. Артта аның матур балачак, яшүсмер чагы да калды. Балалар бакчасы, мәктәп, махсус уку йорты. Альбинабыз бер кайчан да бер җирдә дә сынатмады. Тырышып укуыннан башка бик актив килештерле спорт чараларында да, иҗади бәйгеләрдә дә катнашты. Әти-әнисенең сөенеше, без әби бабасының куанышы, туганнарының горурлыгы ул. Бер генә дә мәктәпне тәмамлап, медицина тармагына укырга керәм дигәч таң калмадык. Билгеле, әнисе сыман ук алма алмагачтан ярак төшми дигәндәй, сабыр хылыклы, йомшак күңелле балабыз бу һөнәрне сайлап алырга тиеш дигәнне белдек без. Мең төрле сырхауларга дәва тапкан, үлем белән көрәшеп ятучыда да өмет уята алган. Күпме кеше гомерләрен саклап калган шәфкать ияләрен без яратып, ак фәрештәләр дип йөртәбез. Тик бу аклык артында күпме тынгысызлык, эзләнүләр, йокысыз төннәр икәнен барыбыз да аңлап бетермибез. Кай вакытта рәхмәт әйтергә дә онытабыз. Юкса, авыр җаваплы эш ул табиб һөнәре, алар кулында кеше гомерләре. Табиб буларак эшләп килүче кызыбыз бүген үз эшенең чын остасы. Аның игътибарлылыгы, кешеләрне яратуы, тормыш сөючәнлеге башкаларга үрнәк булып тора. Бу алда да шулай булып калуын телибез. Татлы алмабыз. 25 яшь ул бер ширек гасыр вакыт узу дигән сүз. Кире әйләнеп тә кайтмас ул, тик бер кайчан да онтылмаячак та. Шуңа бу дәртле мизгелеңнең һәр көнен онтылмаслык итеп үткәр. Раббым, үз юлларында ышанычлы, чын мәхәббәтеңне очратып, ихлас хисләр татырга язсын. Ярат һәм яратыл балабыз. Эшеңдә уңышлар, олы биеклекләргә ирешүеңне теләп калабыз. Саулыгың нык, кәефең һәр чак күтәренке булсын. Авыр чагыңда бел без синең таянычларың булачакбыз. Яратабыз һәм хөрмәт итәбез үзеңне, балакай. Хайраннарга калып карап торам. Бу Худайның нинди мөгъҗизасы. Оныгымның һәр бер кыланышы гүя үз баламның сабый чагы. Шул ук караш, шул ук елмаюлар, кылач ташлап йоклау тагы да. Бит очында чыкырчыкка кадәр әнисеннән күчкән сабыйга. Бәхетләре булсын оныгымның, бер үк күзләр генә тимәсен. Авыр булган гомер чагында да йөзеннән елмаю китмәсен. 25 тапкыр килми, кадерләрен аның бил балам. Җир шарында нинди изге теләк булганнарын сиңа теләп калам. Тылымнарын ике якка үреп, үз юлыңны үзең салырсың. Ышанабыз, алда син зур кеше Альбинабыз әле булырсың. Котлы булсын шушы юбилеең, кабат-кабат үбеп калабыз. Бүләк итеп матур җырны сиңа күчтәнешкә диеп салабыз. Кадерле Альбина, чын күңелдән бар теләкләргә дә кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп ал әйдә. Бүләкләр алып килдек мул итеп, моңайма гомер уза дип яшәсин уйнап көлеп. Туган көндәге теләкләрне уеп сал сине күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Туган көндәге теләкләрне уеп сал сине күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә.
ел килә дә җитә ул туган көне дигән бәйрәм. Саулыгыны, бәхетеңне бирсен сиңа Тәгаләм. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә. Яшә матур бул, бәхетле шул теләгем үзеңә. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә. Яшә матур бул, бәхетле шул теләгем үзеңә. Барда теле изге матур теләкләр, кабул булсын, чынга ашсын ихлас әйтелгән сүзләр. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә. Яшә матур бул, бәхетле шул теләгем үзеңә. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә. Яшә матур бул, бәхетле шул теләгем үзеңә. Яшә матур бул, бәхетле шул теләгем үзеңә. Яшә матур, бул бәхетле, шул теләгем үзеңә.